Алдагы котлау сәламебез Тольятти шәһәренә аша. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Тюникова Аниса Сәгыйд кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кодагыйлары, Тюкаевлар гаиләсе, сөекле кияве, кызы һәм кечкенә оныгы Амиль котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Туганлашу безнең күптән инде булды. Әлеге вакыт эчендә без бер-беребезне яратып, танып, хөрмәтләп яшибез. Туганлаштык дисәк тә һич ялгыш булмас. Төпсүз бүген юбилярша турында барыр. Кодагый, синдәй хатын-кызларның бар матур сыйфатлары гына тупланган. Синең йөзең айдай балкып тора. Акылың олы китап акылы. Уңганлыгың барысы эшендә күренә. Бар танышлар да сине хөрмәтлиләр. Балаларың инде урнашкан, димәк, гомереңнең иң матур вакытына җитештең. Әле карт түгел, тик тормышның төп максатларын үтәп өлгердең. Бу нәтиҗәләргә ирешүеңдә, әлбәттә, кодабызның да өлеше зур. Чөнки ул гаилә башлыгы буларак бар көчен куйган. Һәм бүгенгегә гаиләгезгә күз тимәсен сокланырлык. Шын күңелдән сине кодагый матур юбилеең белән котлыйбыз. Рәхмәт сиңа, балабызны кияү итеп түгел, ә инде үз улың шикелле күрә алганга. Ни теләргә? Акчалар теләргә кирәк булмас, чөнки ул бер көнлек тузан бөртеге. Аннары малда бәхет түгел. Саулык телик икегезгә дә. Бәхетегез кимемәсен, бер-берегезгә терәк булып, кирәк булып, кодабыз белән матур гомер итегез. Кодагый чакырган, бәйрәмгә килеп җиттек. Аларга ихлас күңелдән исән булыгыз дидек. Ярый әле язган безгә кодалашып яшәргә. Язсын Раббым алга таба яшеннәрдә яшнәргә. Кирәк кадәр байлык бирсен, ташырлык саулык белән. Котлыйбыз ихлас күңелдән матур юбилей белән. Күп узгансыз икәү бергә, бар авырлыклар үтеп, хәзер инде насыйп булсын яшәүләр бәхет көтеп. Котлы булсын, матур булсын юбилей кодагый синеке. Син иң матур, иң кадерле, якын кеше безнеке. Кадерле Аниса Сәгитовна, кодаларыгыз бүләк иткән җырны алга таба бары сезнең өчен яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, матур юбилеегыз котлы булсын. Гомерләр бик тиз үтсә дә ашыкмыйк олыгаерга. Вакыт мизгелдәй уза, охшап агым суларга. Үтмә гомер, узма вакыт узма, без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп яшәр шатлар, алар әле узмаган. Үтмә гомер, узма вакыт узма, без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп яшәр шатлар, алар әле узмаган. Алар әле узмаган. Тик вакытларга карамый китми йөрәк яшьлектән. Күңел бит ул очар коштай, сөюдән, мәхәббәттән. Үтмә гомер, узма вакыт узма, без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп яшәр шатлар, алар әле узмаган. Гомерләр бик тиз үтсә дә ашыкмыйк олыгаерга. Вакыт
мезгілдей ұзақ ықшап ағым суларға өтімә ғұмыр ұзыма уақыт ұзыма біз бейтәрі яшәп туймаған гүріләп яшәр шақылар алар әлі ұзмаған өтімә ғұмыр